Нәрсәгә охшаган бу кызым? Бу жансыз. Әйе, дөрес. Так. Нәрсә икән бу? Яшелчәме, әллә җиләк җимешме? Бу җиләк җимеше. Нәрсә икән? Бу киви. Киви дип уйлыйсың инде. Алга чыгып кара әле. Әйе. Мин аңладым. Аңладың? Әйе. Нәрсә? Бу киви. Киви. Әйе. Белән нәрсә ул? Белдең? Әйе. Әйтелә нәрсә? Шарик су белән. Нәрсә икән бу юлда? Куркынычмы әллә? Әйдә, кыюрак булган. Әйдә. Куркыныч? Әйдә, ике кулың белән. Әйдә, куркма. Шарик ул түгел? Перчатка. Алга чыгып кара әле. Дөрес. Бу жансыз, что ли? Дөрес, жансыз. Монысын белдек. Тагын. Нәрсә ул синеңчә? Так. Мин беләм. Нәрсә? Аңладым. Бу перчатка и анда су салынган. Олия, син әзерме? Әзер. Әйдә, менә бу юлы миңа калса бик кызыклы әйбер һәм бик хәзерге вакытта бик еш кулланыла торган әйбер дип саныйм. Әлбәттә, без аны элекке вакытта бик еш кулланмыйдык, ләкин хәзерге ситуация аны безгә ешрак кулланырга мәҗбүр итә. Нәрсә икән бу? Бу бит өчен маска дип уйлыйм. Дөрес уйлыйсың. Алга чыгып кара. Әйе, шулай. Әйе, дөрес. Нәрсә икән бу? Нәрсәгә охшаган кызым? Синеңчә нәрсә бу? Ис килмиме? Бик тәмле ис киләме? Шундый. Ул шундый пөхтә, чиста әйбер. Мин аңладым. Нәрсә икән бу? Бу защитная маска. Дөрес. Әйдә, алга чыгып кара әле. Дөресме? Дөрес. Ое. Кая икән? Анда бер нәрсә юк. Шунлапмы? Әйе. Алга чыгып кара әле. Нәрсә анда? Бер нәрсә. Алга чыгып кара әле.